Юнусова Назира 8-нчы сыйныф, Әлфия Сиддыйкова. Ана яши җирдә бала өчен. Ана яши җирдә бала өчен. Гомер буе булып терәге. Аккан суга, янган утка керә. Бала өчен тибә йөрәге. Бер минутта истән чыгармый ул. Гомер биргән сөю җимеше. Җаны белән тыеп яши ана. Баласының йөрәк тибеше. Аның күңеле диңгез, бар да суя. Борчулар да, шатлык, барсы да. Сөенечле язлар, якты җәйләр, көзе кышы, моңы зары да. Дулкынлана диңгез. Баласының борчуларын күрсә, хафадан. Баласына гомер, тауфик сорап, яши ана һәр көн Алладан. Балалары шатлык бүләк итсә, йөрәгенә сыймый сөенеч. Яшәтәсе иде әниләрне, китермичә һич тә көенеч.